Исәнмесез, дуслар? Фәгыйлә кайда йөри икән дип сорарсыз инде. Менә минем бүген хыялым тормышка ашты. Мин бик күп регионнарда йөрим. Татар халкының тормышы белән таныштырам. Әмма дә ләкин менә минем каналым 4 ел эшләү дәверендә әле Актанышка кайтканым булмады. Актаныш районы бит инде ул гади генә район түгел. Бу районда безнең хөрмәтле президентыбыз, беренче президентыбыз Минтимер Шәрифов Шәймиев туган. Актаныш гомумән татар халкына бик зур шәхесләр бүләк иткән район. Ә мин бүген Югары Яхшый дигән авылда, бу авылга мине чакырдылар. Иртәгә монда бик зур бәйрәм булачак. Югары Яхшый авылы милләтебезгә шулай ук данлыклы спортчылар, танылган шәхесләр, композиторлар бүләк иткән авыл. Һәм бу авыл үзенең матур мәчете белән дә данлыклы. Менә минем артта нәкъ шул мәчет. Бу мәчет турында да сөйләрмен. Гомумән, авылда яшәүче кешеләр белән таныштырырмын. Аллага шөкер. Бик рәхәт яшәйбез. Düz апа, менә гомер буе шушы авылда яшәгән, таягын тотып, һәр көнне чыгып утыра урындыкка. Шулай бит, Düz апа? Яшь вакытларыгызны искә төшереп утырасызмы? Шулай эшләйбез бәбкәем. Шулай итәбез. Бер үзем генә мин Шулаймыни. Кыен түгелме бер ялгызы? Яшәү. Төрле чак була. Төрле чак була балам. Намазларыгызны укырга вакыт табасызмы? Балалар килеп ярдәм итә. Намазлар укырга сәламәтлек җитмәй бәбкәем. Аны яшерен сөйләшәлмәйм. Үземнең нигезем, төп нигезем шушы. Исән сау яшәгез апа. Менә мин сезгә кунакка килдем Казаннан, сезнең авылга. Иң беренче сезне очраттым. Өлкән кешене хәер фатихасын аласым килде. Менә Аллаһ Тәгалә сезне юлыма чыгарды. Инде Аллакаем син дә сәламәт булып, минем кебек матур итеп яшә бәбкәем. Амин, амин. Сез дә исән сау булыгыз апа. Шулай булсын. Әле очрашырбыз. Иртәгә мәчетегездә бәйрәм була диләр бит. 1 еллык киләсезме? Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh Fagila. Әссәламу алейкум. Hoş geldiniz. Ничек килеп җиттегез? Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Менә Казаннан 5 сәгатьләп юлда килдек, әмма дә ләкин бер дә сизелмәде. Bizga kelganda shulay bo'ladi, yengil bo'ladi, chunki bizning avul o'zini tortib, sening ko'rkamligi bilan o'zini xalqni tortadi. Biz da shulay keldik, sezmida qoldik. Ha ketib ta bo'lmay. Aydagiz, rahim etdingiz. Баштан әйдәгез, үзегез белән таныштырыгыз әле минем тыңлаучыларым. Кемнәр булар шундый матур пар дип сезгә сокланып карап торалардыр. Men Nur Muhammad bo'lam. Чувашиядан, Батыр районы, Курбекшек авылынан, Фатки Бурнаш авылынан. Менә Субханалла. Өлкәгә исемем инде Марат. 15 еллар берле мен Nur Muhammad инде, менага Идус Файз миңа исем кушты. Үзе әтәбендә шулай бергә, әлхәмдүлилlah, шуннан берле Nur Muhammad дип, ана шул динебез юлында, әлхәмдүлилlah, исламда, намазда, зикр тасбихләрдә инде мин. Минем тормыш иптәшем Синбикә булам. Без инде шушы мәчеттә менә имам хатип һәм абыстай вазифасын башкарабыз. Үзем инде Лениногорский районыннан, Түбән Чыршыл авылыннан. Түбән Чыршыл авылында әйтеп китәсем килә. Онда безнең атаклы Риза Фәхретдин гыйлем алган шул мәдрәсәдә. Рахим итегез. Әйдәгез, каршы алабыз, кунаклар да көтеп тора. Әйдәгез. Булар. Безнең Дәүҗия мәчетебез. Менә Ana kara bile nişik atıyorsun şuraya bara. Bizim mescidimizin ismi Devciye. Bula tabiyle Kürkem anisinin ismi. Şu 1 yıldan birliminde ibadethane gene tügül. Bu indi üzerinin türlü vazifalarını alıp bara. İsim kuşuları, nikahlar, mında urazlar, kurban gayetleri, hem de kayıtkan seferde buluşlar var da mında kirip yal itip, işten kiresen görürsüz. Şeylerini şip, hem de seferlerin devam ederler. Men shu avulda tug'ishgan jigit endi Hadir bobay. Siz bu avulda turasызмы? Кунакка Yo'q, men кайттыгызмы? Ижевский shahridan mana bayramga qaytdim. Subhanallah. Benim karnım iptaşı var. Siz kaydan? Bilme. Yagar yağından, ütegenden buna koyduk. Bayramga. Мен Рөстәм Фәхриев инде шушы авылда туып үскән, менә Тарта туган жак атна сайын кайтып йөрим инде үзем Чаллыда.
яшим. Атна сайын кайтам. Азан тавышлары, мәчет тавышлары хәзер уже урамга җәм биреп тора, авыл тарта. Шуңа менә кайтабыз. Исәнмесез? Җәүһәрия булам, шушы авылда туып үскән. Шушы мәчетнең исем бирелгән бит инде Дәүҗия мәчете дип. Шул Дәүҗиянең иң кечкенә кызы булам. Субханалла. Шушында авылда яшим. Бик күп еллар инде шәһәрдә яшәп кайтканнан соң, менә шушында авылга кайтып төпләнеп, шушында дөнья көтәбез. Һәм бик матур итеп эшләп киләбез. Менә инде узган ел, 1 ел элек, менә шушы бик матур мәчетне бергәләп төзеп, бергәләп киңәшләшеп эшләп чыктык. Инде иң сөенечлесе, шушы 75 елдан соң авылыбыз өстендә азан тавышы яңгырый. Барлык тирә-як авылларга да шушы азаныбызның тавышы ишетелеп тора. Күңелләргә якын тавыш. Һәм шушы азан тавышы бер вакытта да тынмасын иде диясе килә. Амин. Матур бергәләп эшләп киләбез. Менә безгә кайттылар инде Нурмөхәммәд хәзрәт һәм Симбик абыстай. Алар белән бик килешеп, матур итеп яшәп ятабыз. Алда да бергәләп менә шулай яшьләр эшләргә язсын. Сезнең кайтуга үзем пешереп куйдым. Тәмле итеп белешләр. Ой, кайнар. Ризык булсын, кайнар. Хәзер кисәбез. 74 ел мәчет булмаган бу авылда. Ифтарларда безнең бик күп бу авылдан чыккан кешеләр кайта алмый, кайтырга җире юк. Ә монда ифтарга кайтып, алар ничә ел күрешмәгән классташларын күрделәр. Ничә ел күрешмәгән туганнарын күрделәр. Менә шулай иттереп безнең менә ифтарларыбыз матур булды. Менә туганнар, дуслар, классташлар очрашулары бик күп. Менә шушы именно ифтар вакытларында булды. Дәүҗия апа, вафат булыр алдыннан балаларына васият әйтеп калдыра. Бу васиятны улы Булатка әйтеп калдырган. Балаларым, мин булмамын. Бер-берегезне ташламагыз. Туганлык шикләрен эсмәгез. Таш атканга аш атыгыз. Мәрхәмәтле, гадел булыгыз. Әтиегезне тәрбияләгез. Улым Тимер Булат, син улысы. Сиңа нәсихәтем шул. Азан тавышын кайтар. Баскан җиреңнән гөлләр сибелсен. Балаларым, сез абыегызга ярдәмчеләрдән булыгыз. Мәчетнең утын сүндермәгез. Азан тавышын яңгыратыгыз. Җәүһәрия кызым, син әни урынына каласың. Кайткан туганнарыңны ачык йөз белән каршы алып, хөрмәтләп, кунак итеп озатып җибәр. Абыеңның терәге бул.Ыныкларым, әти-әниләрегезне хөрмәтләгез. Әби-бабаларыгызны зурлагыз. Туганлык җепләрен ныгытыгыз. Динебезне куәтләүләрдән булыгыз. Безләрне дуаларыгыздан калдырмагыз. Әтиегезнең һәр эшен дәвам итүчеләрдән булыгыз. Ашһаду ла илаха иллаллах. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول Кетү кайткан авылларның киләчәге бар. Әлсерәгәннәр. 35-37 градус эссе бит. Көтүчеләр. Авылда кичке шәфәк кояш байый. Караңгы төшеп килә. Карагыз, Дәүҗия мәчете
Төнлә нинди утлар белән балкып яна. Нинди матур иттереп яна. Шуның хәтле рәхәт монда. Актаныш районына килсәгез, килегез. Югары яхшы авылы мәчетенә күңелегезгә, җаныгызга ләззәт алып кайтырсыз. Сөмбикә ханым Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve балаларга дини белемнәр бирә. Hazır ise biz tariflerimizni kabaklamaya devam ederiz. Дуслар, менә шушы мәчетне төзеткән Дәүҗи апаның олы улы Булат әфәнде дә бәйрәмгә кайткан һәм мин шушы мөмкинлектән файдаланып сезне Булат әфәнде белән таныштырасым килә. Әссәламу алейкум, исәнмесез? Авыл халкы белән сөйләштем. Алар сезгә шуның хәтле рәхмәтле. Bizim avulun мәчетінің ябылғанына bir 75 yıllar бар енді. Biz өзіміз шушы мәчеттің қаршында ғана ескі мәчет орны болған, шуның бинасы бар. Шул бинада башлангыч мәктәптә укып үскән җегетләр инде без. Улгайган сайын ул искә төшә башлады ул мәчетләр, ничек булганы без аны хәтерләмибез. Әнкәйләр, әткәйләр сөйләвеннән генә беләбез инде. Авыл халкы сөйләвеннән генә ничегрәк булган, ничек анда тизелеп, әбиләр, бабайлар мәчеткә барганнар, йөргәннәр. Һәр урамның үзенең бер капкасы булган, кайсы яктан бу урамнар керә, кайсы яктан бу урамнар керә дип, авылның уртасында безнең бик күңелле генә мәчет булган. Күпме йөрсәң дә, картайган сайын, олгайган сайын, ул искә төшә. Акчалар була башлагач, мәчет төзергә булдык инде. Аның әткәйнең дә, әткәй әле без төзергә уйлаганда әткәй исән. Әнкәйгә инде бер 10 еллап булган инде, әнкәйнең мәрхүм булганына. Шуңа уйладым да инде әкренләп, шунда бергәләп, үземне туганнар белән, авылдашлар белән бергә сөйләшеп, әнкәйнең васыятләрен искә алып, мәчетне менә үземнең ике туганнар белән бергәләп җыелып, сөйләшеп, шулар белән бергәләп мәчет салырга булдык. Мәчет үзегез күрәсез, бик матур килеп чыкты. Кажется, әйтәм инде, без бер елга почти җәүдәт белән бергәләп сөйләшеп, матурлап, шулай итеп салып куйдык. Аллага шөкер, бер ел буена мәчетебез эшләп килә. Бик күп халык йөри, бөтен бәйрәмнәр шушында. Менә сез 5 бала үскәнсез. Әти-әнигез турында сөйләгез әле менә. Әтигез кайда хезмәт итте, эшләде? Әнигез? Әткәй белән инде шушы як кешеләре. Шушы бер урамда бергә үскәннәр. Әткәй зуррак инде. Ул теге сугышлар беткәчтән сугыш ветераны. 2 елга, 1 елдан артык кына әле мәрхүм булганына. Әнкәйгә уже 12 ел. Әткәй сугыш ветераны, 8 ел армияда йөргән инде, Кытай якларында. Әнкәй гомер буе шушында яшәгән, эшләгән дип әйтергә кирәк. Без 5 бала, шулай миңа кадәр булган әле тагын 2 кыз. Ул вакытта бәләкәй балалар үлә торганнар булганнар бит инде. Алар 1 яшькә җиткәнче икесе дә мәрхүм булганнар. Шуңа миңа Тимер Булат исемле исем кушканнар, шуларга да шулар үлеп китә күрмәсен дип. Таләпчән булдылармы алар тәрбияләгәндә сезгә? Таләпчән дип хезмәт тәрбияләде бер буе әнкәй белән
Qora iman kesip, pişen hazırlap, şulay etip, kış boyu su taşıp, şulay etip yaşadık, işlep yaşadık. Etke yolu bizden brigadir bulgaçtan yürü turganı indi, nukak, günü tünü işi yürütürüp yürü turganı ya. İde işini yürütürüga, mine kaladır iyi barsı da. Мәчет ачылуның 1 еллык бәйрәмен билгеләп утырга булдыгыз һәм бөтен гаилә әгъзалары да монда кайта. Barsı da koytalar, isimliler, yani kişiler, isen sağ, Allah'a şükür paka. Şulay, bitirse birge koytabız, maylar, koytıştırabız şimdi barımızda. Birgeler, bayramlarga, Kurban bayramına koyttuk, Uraza bayramlarında iftarlar yasadık. Barsı da bizden Hazret'e etkenşe al bara ırgatırşabız indi. Мәчетнең 1 еллыгына халык Aşağıya mı Karagözler? йыла. Менә шушындай казаннарда пылау пешерәчәкләр. Hikmet evi. Бөҗәдә табы үзегез әйтегез, ничә тапкыр Европа һәм ничә тапкыр дөнья чемпионы булдыгыз. Сез бит легкий атлетика, җиңел атлетика буенча чемпион. Мин 5 тапкыр Европа чемпионы, 4 тапкыр дөнья чемпионы. Субханалла, машалла. Нигә сез шундый зур спортка кирип киттегез, күңелегез теләдеме? Нәрсәдән килеп чыга? Менә сез бит инде авыл малае булгансыз, егете. Менә карап торасың һәрбер нигә басуларга, ниләргә, моның һәрберендә менә без эшләгән чигендер басулары. Әйе. Менә шул чигендер басуларында безне бер кешедән сорап тормыйдыр, син эшләйсең киләме, килмиме? Яңгырмы анда, кызулмы, ничә градус? Без барадыр якта эшләйдек. Монда ихтыяр кеше безнең менә шушы авылдан бирелгән инде безгә. Авыр эшләр, һәр вакытта да менә шулай итеп таза булып үстек. Субханалла. Да. Менә шул кирип җагыдан әкренләп мәктәп елларында спортка инде. Башта районны тоттым, аннан соң республиканы, аннан соң Россияны тоттым, аннан соң Европасын, аннан соң дөньясын инде. Менә шулай итеп кирип киттем мин спортка. Әйе. Яшь чагында инде мин СССР беренчелегендә 3нче урын алдым. Мин бронзовый призер чемпионат Советского Союза үзем. Аннан соң 24 елдан соң институттан соң мин кирәләргә кайттым, нигә ветераннар спортын. Булат белән без ике сөйләшеп утырдык та, мәчетне төзергә без уртак нигә килдек. Ике әнисеме куеп булмый икән. Минем әти белән Булатның әнисе бер туган. Без двоюродныйлар белән икебез. Ул шуннан башланган иде. Менә мәчетне төзү инде тоже Булат белән согласовать итеп, менә бу башыннан ахырына чаклы бу минем проект үземнең. Бу минем үлеп чыгарган әйбер. Минем кермәгән мәчет калмады, йөрмәгән калмады, укымаган китап калмады. Кермәгән инде, сөйләшмәгән хәзрәт калмады. Татарстанда барсы белән дә сөйләшеп инде. Яңадан бөтенесен бергә туплап менә шушы мәчет төзедем мин. Мен менә шушы мәчетне башыннан ахырына чаклы басып кырдым. Үзем менә шушы мәчет янында инде. Бу минем чисто үзем уйлап чыгарган бүгенге көндә минем фантазиям белән мәчет полностью. Иштәге бизәкләре һәрберсе дә минем уйлап чыгарган әйберләр. Менә бу китап буенча инде менә шу кем төзегән, кем менә ни инде менә язылган анда теге кем финансировать иткән. Менә шуларны кертеп бер ни язасы бар, бер нидер истә калдырырлык, теге хатирә калдырырлык әйбер ясарга кирәк иде. Бу башта беренче китап кебек кенә мин аны җандан әкренләп яңадан мәйдан давай, осы Иман агачында мәйтәм торсыннар шундый матур китап. Мин буларны инде архитекторлар белән очрашып, сөйләшеп барсында менә шушы китапны ясадык, менә шулай итеп. Аның тамырларына килгәндә безнең бар яхшы тамырлары дигән сайт. Без авыл тормышын күрсәтә торган. Менә шуннан алып тамырлары белән, ниләре белән менә шулай итеп уйлап ясалган. Бу чисто минем фантазия. Менә китапны карасагыз, аннан бу бит инде мәчеттә Коръән. Әгәр карасагыз, бу ягында беренче 2 бите генә бар. Әтә ягында аның әле битләре күп. Әле бу әкренләп ул тоже уйланып ясалган әйбер. Менә әкренләп без аны ача барабыз, Коръәннәрне өйрәнә барабыз. Менә карагыз, шигәле безнең әле күпме алда өйрәнәсе ниләр бар. Булар барсын да шулай уйлап ясалган әйбер менә.
İşler baramı. İşler bara, mana hazır itni. Bizning o'rtasida boqiy musulmonlar dejiyani diyorlar. Neden sonra bu masjidni kula tabayı bu kırık koyuyorlar. Ne Müslümanlar bu, kadar başarılara yaşamaya nasip olsa idi. Bizning meşitimiz 40 yıllık işlep tura, barımızda göre. Hemin de edegizleri Allah'ın Teala meşit düzüşüler için, meşitke yürüyüşler için nindi belgeler etti iken. Allah Teala özünün Kur'an-ı Kerim'de aytdı. Allah'ın meşitlerinde Allah'a hem ahiret gününe inanılan, farz namazını okuyan, zekatın bilgen, hem Allah'tan başka kimşimden korkmagan kişiler yine salır. Allah'ın meşitlerini haryaklap tuzup dillergen Müslümanlarının hidayetke erişilişlerden hem cennetke koruşlardan bulmaları büyük ihtimal. Onlarla kisere, imanlara, imanlara bitti azal kalmışı, imanlara, bir zaman eğitilen bir zaman, azal. Allah'ın vardesi şunay, ciddi mi ahir zaman? Manarаны кисү белән кояшның нуры. Инне илейхи раҗиун дип манара алып төште. İmanlara sen kилгәч без ишеттек әлвида. Инде хәзер син булмагач җылашабыз әлфирак. İmanlara sen булганга бөтен дөнья булды. Инде безгә рәҗип итеп китмә. Шәһри рәхмәт шәһрәнүр. İmanlara әлвидандан булар актыкка күнә. Чөнки сине кисәр дип kuştanlar kildi. Şebi kilgen. Haydagiz kirigiz. Haydagiz kirigiz kunakka. Kiresizmi? Men anda o'tirlik tugul. Pulam sanak. O'tirolmayman. Men tishtamdan qarab qo'yayman. Shunga qaragach, İhlaslık bilen halal maldan çıkıp yasalgan. Hem de mana yasavışı, kişiler tüzatışı kişi de özünün ihlas kınırın verip her noktasına hallik tırışkan halık kaliler deyişi de hem de bu meşitini alıp bizim de Moskva biz buna Meşitte kuruluş başlanıp gitti. Köpçülüğümüz bile 98 yılında biz iki oğulga deyip uyagan tekmek bilen yukarı yapış arasında meşit düzdük. Biz uyandık, bu iki oğulga gider, meşit işler deyip ne o kızgınışka karşı meşit işlemedim. Ne o tefkir abıyla barımı zor rahmet, elimine sonlu yıllarla kişilerin zatı birine bizim kişimizdeyim koyun. Ne o anın gıylibi de artık neyinde eğitip olmayı bir kıylimli dilinde medreseler bitirmegen bizim en iyi merhumdan koygan ezgine yazmalar ilanıp ona zor rahmet barbar. Yani şu soğuk yıllar kişiler zatı bir de o meşit işlemedi. Jibonamız var, uzmadı. Buna indi Bulat bilen Cevdiyat bilen fay konuşup buna uzimizden olduğuna meşit sonu niye kendisi buna bu bir şunday motor kulak gibi çıktı. Allahu Ekber. Eşhedü en la
шушы мәчетләребезнең эшләвендә үзебезнең көчләребезне кертергә һәрвакыт насип әйтсәң иде. Я Раббым, бер Аллаһ, үзеңнең рәхмәтләреңнән ташлама. Тәннәребезгә сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребезгә бәхет, сәгадәтләр насип ит. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дигән сүзләребез хөрмәтенә шифасы булмаган авырулар бирмә, ачлык хәсрәтләрен татма, сугыш афәтләрен күрсәтмә. Безләрне, балаларыбызны, гаиләләребезне, йортларыбызны, авылларыбызны, шәһәрләребезне, дәүләтебезне, милләтебезне төрле бәла-казалардан, хавыф-хәтерләрдән, җәбр-золымнардан, кайгы-хәсрәтләрдән үзең сакла. Я Раббым, бер Аллаһ, үзеңнең рәхмәтеңнән ташлама. Яши торган дөньяларыбызны ислам дөньясы кылып, калган гомерләребезне хәерле кыл, туры юлда, иман юлында булырга насип эйлә. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي من الله. Muhammed Mekki bulan ben. Subhanallah, siz üzügüz Yeşil Üzenden. Men yaşayım Yeşil Üzende, men tuğanlık, mana şu benim tuğan oğlum. Mana mındagına benim mescid yanında benim tuğan yurtum. Bu benim tuğan yurt. Barıgız da indi tuğan nigizge jıyılasız şuşu meşitke kelip, üzügüzün əbi babaylarınızın ruhuna dua kılıp gitəsiz. Amin, amin. Bizning eni abustaydı. Bu tiradagi 10-15 avulga birgina abi Qur'on o'qiy biladi. Ma'nasi bilan Qur'on o'qiydi. Bek motor etib arabcha yozadi. Ul bizningscha o'qiyda bilmaydi, только arabcha. Assalamu alaykum, o'zingiz bilan tanishtirsangiz edi. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men Shoxtanish rayonining Tuban Yaxshi avulida tug'ib o'sdim. Bugungi kunda da shunda yashayman. Mana Davjiya meshitni tuzilgandan so'ng bizning izimiz shunda suvinmaydi. Allohning rahmati olsin mana tuzuvchilarga. Nurmuhammad Hazrat bilan Suyinbek Avstayga 2-yil endi shu meşitte balalar üçün lager ötkərələr. Onağım Kərim 2-yılın şu lagerga kelib, garab alfabetin irene hem namazlar irene qaytıb şu xatlı şatlanıb söyley. Men şun көңілімнен рәхмәт әйтәм. Инде bu meşitte biz işlep dursun, ömürlü bulsun. Hemme barşabızga da selametlik bilen hayırlı ömürler nasip etsin. Rahmet yapsın siz. Mine beyram tamamlandı. Apalar bik kanagat bulup faydalar. Rahmet sizge. Kızlarına bir görüntü rahmet. Nişençe topkar indi bizni şokırıp beyram ettirirler. Hem indi bik kup kuştanışlar bilen sıylaylar. İsenimin bulsunlar, selamet bulsunlar. Bu kadar tobanına ezirlegen kişiye büyük bir rahmet. O da sizge de rahmet. Subhanallah, yürek matır oldu. Şulay kiligiz bizde. Allah birse şakırgız kileriz. Biz şakırgan jirge barabız. Şakırgan jirge barıga yaratabız. İyi. Yarar sağ buluguz. Kilese ışıraşkanlarga kadar kızlar uşadı mı beyram? Yarar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımızı bir Rabbinnas, Melikannas, İlahinnas, min şerril vesvesil hannas, ellezî yuvesvisi fî sudunnas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ehad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. İyi Rabbim. Ömer abi, özü yapar hemen balları. Bizni Ömer abi üstürdi, bizge yol ko'rsatdi, kolxozning ta'min bildirdi. Şuşu Ömer abi de özü yapalarga. Dünyada nindi hatalar, kimçilik varsa, şu hatalar, kimçilik. Onların urunları cennette bulup, kabirler yaptırıp dursun. Ömer abi, sen maaş işaklarga, spokojna etkende, spokojna. Zor balalar üstürdün, balaların tevfikli buldun. Mana şulay tevfikli buldun. Onun işlegen jülmüşleri sana sadaka bulup barıp dursun. Rabbena atina fid dunya hasenatan ve fil ahireti hasenatan ve qina azaban nar.
برحمتك يا ارحم الراحمين. الله